рождения вас! Спасибо. Хадиша Шайдуллинаға 103 яш Акбарс командасының бергенә уенында калдырмаска тырыша. Әмма һөҗүмче Данис Зарипов белән очрашырга насыйп булыр дип уйламаганда. Спасибо вам, что вы на протяжении всей жизни смотрели и поддерживали нашу команду. Первое место занимал сына. Ты на этот вот стали чемпионами. Спасибо, спасибо. Передам ребятам сейчас. Будем стараться. Хәзер исә ул үзе дә Акбарслылар рәтендә. Аңа хоккейчылар 103 номерлы шәхси форма бүләк итә. Данис Зариповның тугры җан атары белән очрашу мизгелләрен президент та социаль челтәрләрендә уртаклаша. Ну, мен хоккей жаратам, хоккейны без хат ярты төнгә, хат иртәнгә хатлы нитә ми пропускали. Көтү барадыр. Хоккей моя душа. Мотивация сумасшедшая. Мондый җанатарлар белән очрашу безне бик илһамландыра. Хәдичә бик кебекләр сәламәтлекне тагындан ныгытып, шушы яшькә җитәргә этәрә. Ул гел безнең җиңүебезне көтә. Һәм ул моны күрәчәктер. Biz әби белән бергә хоккей карадык. Үстек хоккей белән. Шул иратты безне хоккей карагайны. Хәдичә әби азнакайда 8 балалы гаиләдә туып үсә. Хәзер Казанда яши. Аңа 21 яшь булганда Бөек Ватан сугышы башлана. Бу чорда башта хисапчы, ә аннары тимер юлда эшли. Яу кырында һәлак булган абый-апаларының балаларын һәм үзенең 5 сабыен үстерә. Моның өчен ул ана даны ордены белән бүләкләнә. Рейсы сүрәдек, испалташ катиттек, бөтен кул белән эшләнә. Эшләдек, Ходай ярдәм бирде. Җиргә хәтле дидер артык яшәргә. Минем әби bütün аныкларының исемнәрен белеп, кашан туганнарын белеп, белмим даже нинди ресурслар бар микән аның. Хәдичә апаның 10 оныгы, оныкларының 15 баласы һәм 10 оныгы бар. Араларында аның хыялын чынга ашырып, чын хоккейчылар да чыгар әле дип өметләнә 100 яшәр әби. Рүзәл Шарипов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.